Башкортстанның һәм Татарстанның төбәкләреннән, районнарына килгән укытучылар, музей хезмәткәрләре, төбәкчеләр, галимнәр һәр бер йөзендә бөтен дөнья татар конгрессының җитәкчеләре Васил Гаяз улы Шахразиевтан, Данис Борисович Шакировтан һәм башка безнең җитәкчеләр һәм коллектив исеменнән сезгә бик зур сәлам Казаннан. Мин шушы көннәрдә үзем әле Көнчыгыш Татарстанда йөргәнем. Кичә генә Азнакайда булдым, Азнакайда монда килеп төштем. Нәрсә әйтеп китәргә кирәк? 2020 ел бик катлаулы була, сез беләсез. Бу конференция турында мин әле 18 елдан белә торганым, әзерләнү бар иде. Ләкин тормыш үзгәртте, монда объективный, субъективный факторлар арасында бу конференция бераз узылып та китте. Ләкин күпме халык җыелган, бу нәтиҗәле конференция булырга тиеш дип ышанам, шулай булыр дип тә уйлыйм. Сез беләсез, 2020 елда безнең инде Татарстанның 100 еллыгы, Актанышның 90 еллыгы һәм башка районнарда юбилейлары узып китте, һәм 75 еллык Бөек Ватан сугышының. Быел инде 2000 стратегияны без инде төп регионнарда өйрәнеп чыктык, һәрәне басылып та чыкты. Менә сез аны беләсез, тарихи институтта катнаштык һәм башка институтларда, һәм төбәкчеләр дә, һәм галимнәр дә. Менә мондай китаплар басылган. Мин бүген әле килеп җитмәде, аларны таратырга тиешләр. Менә аны хәзер бу язылган кәгазьдә документны без тормышка җиткерергә тиеш. Бу документны караганда төрле яктан тарих, авыллар тарихы һәм төбәкчеләргә дә монда зур игътибар. Мин бу үземнең сәламләүне безнең Дөнья татар конгрессы исеменнән һәм бөтен Россия буенча төбәкчеләр, татар төбәкчеләре һәм республика төбәкчеләре исеменнән әйтәсем килә. Безнең соңгы елларда элек тарихта без татарлар Татарстанда бик авылларга игътибар итмәдек. Авыл тарихы безнең бу фән дип саналмады. Ләкин төп тарих безнең татарның авылда ята. Чөнки 16 гасырдан бирле әле кайсы регионнарда иртәрәк тә безнең татар халкы авылда сакланып калды. Аның традициясе, аның теле, гореф-гадәтләре шул да ул хәзер шул бара. Шуның өчен авылда яшәүче кешеләр, укытучылар, библиотекада, китапханада эшләүчеләр, музей хезмәткәрләре бик элек нефть эшләгән хәрби кешеләр дә пенсияга чыккач, авыл тарихы үз шәҗәрәләрен төзи башладылар. Бик кызыксынып тарих. Хәзер шактый гына китаплар чыга. Менә 2015 елдан бирле бөтен дөнья татар конгрессы һәм безнең төбәкләрдә, Россиянең төбәкләрендә, Татарстанда, Башкортстанда иң активы төбәкчеләр оешмалары төзи башлады. Безнең нәтиҗәләр дә күп. Без ел сайын бик зур форумнар үткәреп торабыз. Әйтеп китәсем килә конференцияларда. Быел да 2021 елда зур планнар. 2019 елда Әңгел Навабовичка бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Аның ярдәмендә без 2019 елда Актаныш районында 2 конференция. Берсенең туган якларында Миньяр һәм Шишмә авылында матур итеп июльдә 2019 елда үтте матур көннәрдә. 2019 елда без зур итеп монда бөтен Россия рәвешендә Сабантуйның алдыннан 3-нче конференция үткәрдек. Быел эшләр булачак Мөслимдә Сабантуйы. Ул беренче инде бу Башкортстан җирендә Төмәнәк авылында Туймазыда башланды. Шуннан соң Азнакайга күчте. Өченче инде күтәрү өчен дәрәҗәсенә Актанышка. Чынлап та әйткәндә, Актаныш җирлеге монда инде урыслар әйткәнчә роль личности еще никто не отменял дип әйтәбез. Монда Әңгел Навабовичның авторитеты да, безнең президент моннан чыккан һәм башка шәхесләр турында Актаныш чынлап та татарның бик чын утравы дип әйтергә. Бер чын татар районында мәктәпләргә барыбыз, аны экскурсиялар үткәрделәр. Монда халыкның руслары да татарча сөйләшәләр. Шуның өчен менә монда үткән матур конференциялар, менә Әңгел Навабович белән без матур итеп аны үткәрдек. Менә мин бүген алып килдем үземнең һәрвакыт йөрткән конференциянең 2 программасы сакланды һәм чыккан аны китабы. 2019 елда без монда да бу залда без матур итеп җыелып, бу конференцияларны үткәрдек. Шуннан соң әйтеп китәргә кирәк, бүгенге конференция. Бу чынлап та бу конференция бик кирәк конференция, чөнки монда бер яктан галимнәрнең инициативасы, тарих институтының, икенчедән Әңгел Навабовичның үзегез һәм аппаратыгыз бик яхшы эшли, мин белән монда бик актив кешеләр. Безнең Көнчыгыш Татарстанны Актаныш районына алганда, Көнчыгыш Татарстанны һәм Көнбатыш Башкортстанны алганда, ул фактически бер халык, бер тел, бер гореф-гадәтләр, бер һәйкәлләр. Монда бит былай гына түгел дип уйлыйм. Агыйдел турында күпме җирләр бар. Агыйдел алып ята монда, Ак елгасы алып ята, Сен елгасы алып ята. Бу борынгы җирләр, татарның борынгы тарихи җирләр. 2021 ел
Біздің енді пландар көп деп айттым, жан исәпте болашақ стратегияда тұрмышқа ашырабыз, еткеріміз деп ойлаймыз. Міне бүгінгі конференцияны қарағанда, біріншіден мен бек зор рахмет етсем келе, конференцияның алдында китап шығу, ол бек қимметті нәрсе. Вақытында шығару китапның, çünkü я ақша болмайды, я басқа проблемалар келіп шығар, ол дұрыс деп ойлаймын. Міне бүгінгі мен қарадым, китап шыққан, тезислер, ол бек матур болды. Шунан соң екіншісі айтып кетесім келе, біз былтыр Азнақайда өткерген конференция сентябрь айында 19-22 һәм Төменекте 2 этапный конференция болды. Татарская идентичность. В ходе наших экспедиций мы выяснили, что для татар из разных регионов сегодня очень важен язык, история, обряды, культура, историческое прошлое, ислам. Все это поддерживает современную идентичность татарского народа. На втором этапе наших исследований мы пытались понять, на чем держится современная татарскость, какими ментальными или поведенческими особенностями обладают представители татарского народа. И вот как раз этот аспект я хотела бы сегодня вам осветить. Социологи Макса Вебера пытались понять, каким образом культура влияет на развитие разных государств. Если Вебер говорил о том, что ценности протестантской этики повлияли на активное развитие целого ряда западных государств, то другие исследователи пытались выяснить, каким образом эти культуры влияют на другие страны, современные страны нынешнего мира. И мы пытались понять именно в наших исследованиях, какими ценностями обладают татары в разных регионах, в том числе в Республике Башкортостан. Цель нашего доклада – это показать, какими семейными трудовыми ценностями обладают татары, живущие в Республике Башкортостан, и как вот эти семейные трудовые ценности влияют на их повседневные практики, то есть на их повседневную жизнь. Наше исследование основывалось на использовании метода глубинного интервью в семьях. В Башкортостане мы провели 30 интервью. Причем мы стремились проводить интервью не только среди татар, но и среди русских, для того, чтобы сравнить семейные трудовые ценности разных этнических групп и выявить специфику этих ценностей среди татарского народа. Объектом наших исследований были семьи, обычно среднестатистические российские семьи с уровнем дохода среднего, чуть выше и чуть ниже среднего. Мы стремились выбирать для обследования двухпоколенные семьи, а также молодые и неполные семьи. Темы интервью касались очень широкого круга вопросов, длились они более 2,5 часов. Нас интересовало, откуда происходят представители, члены этих семей, где они родились, в каком селе или городе, в каком районе, какие ценности для них важны. Мы пытались понять статусные позиции и взаимоотношения между членами семей. Именно в этом проявляется специфика татарскости. И в русских семьях ситуация была несколько иная. Здесь часто говорили о том, что мужчина может выполнить женские работы, что между супругами равноправие. И нередко даже женщины говорили о том, что они являются главными, распоряжаются финансами, решают какие-то текущие проблемы. То есть вот явно такая специфика наблюдалась в Башкортостане между русскими и татарскими семьями. Хотя в русских семьях и были те, кто придерживается традиционных ценностей, говорили о том, что очень важно мнение для них старших братьев, сестер, но тем не менее все-таки мы очень часто фиксировали вот такие вот особые практики в русских семьях в сравнении с татарскими. Что касается, собственно говоря, трудовых ценностей, то русских и татар Башкортостана объединяет то, что многих их мотивирует советская этика труда. Они многие нацелены на духовные ценности трудовой деятельности, готовы работать на благо Родины, говорили о том, что материальное вторично, и они готовы трудиться не только ради денег, а нередко чисто для души. Но тем не менее были заметны и этнические особенности.